Хәерле көн, хөрмәтле милләттәшләребез. Очрашу урны Казан дигән чираттагы тапшыруыбызны башлайбыз. Сезнең белән Гөлнар Шәйхи. Бүген бездә кунакта Самар өлкәсе Сызран шәһәренең баш имамы Илизар хәзрәт Сәгъдиев. Хәерле көн, хәзрәт. Хәерле көн. Ничек килеп җиттегез? Аллаһка шөкер, әйбәт көн. Илизар хәзрәтне бүген көндә Сызран татарлары ничек яшәп яталар? Күпме татар яши Сызранда? Сызранда төрле ниләр буенча, мәгълүматлар буенча 10 меңнән 12 меңгә хәтле татарлар яшәп килә. Дингә мөнәсәбәт ничек? Мәчеткә йөриләрме? Дингә мөнәсәбәт шәһәребездә 4 мәчет эшләп килә. Татарлар йөри, ну күбрәк, конечно, үзбәк таҗик халкы. Татарлар мөнәсәбәт көннән-көн уңай якка арта бара. Дингә мөнәсәбәт кешеләр артуы бара, Аллаһка шөкер. Татарлар менә мәсәлән безнең мин Үзәк мәчеттә хезмәт кылам. Монда 40% татарлар тәшкил итә. Вәгазьләрне, бөтен дугаларны, эшләребезне алып барабыз татар телендә. Вәгазь сөйләгәндә баштан татарча сөйләбез, бераз гына шуны инде бер 5-10 минут урысчага да аңлатабыз, аңлатма бирәбез башка халык өчен. Менә балалар тартыламы дингә? Бармы сизәме? Балалар әкренләп кенә тартыла. Балалар, ну бик авыррак. Чөнки сәбәбе хәзерге балалар, алар теге 90-нчы елгы балаларның балалары бит. 90-нчы елда бик ул менә бу илебез таралганнан соң бу мәсьәләләр, халыкны чакыру мәсьәләләре бераз ниде. Ничектер менә халык нидән менә мин шундый бер гафу итәрсез, шундый чагыштырма бирәм. Раз нирәк тә теге нитсә дә. Менә чипта торган эт бар бит. Ычкынга чабып йөри бит. Менә шундый хәлдә иде халкыбыз. Хәйне менә халык килә бара, нитә бара, аңлый бара. Әмма ләкин менә шул балаларын тартырга, чөнки гаиләләрдә татар теле кызганычка юк дәрәҗәдә. Гаиләләрдә менә яшь гаиләләрне әйтәм. Кайда әби бабай бар әле, Аллаһка шөкер, анда татарча сөйләшү бар. Алар да әле балалары, аныклары белән урысча сөйләшә, теге җиңелрәк булсын алар дип. Менә шул гаиләдә татар теле булмаса, ул телнең хәле, чөнки гаиләдән тотына. Ничә балагыз бар сездә бит? Мин 2 малаем бар, Аллаһка шөкер. Алар татарча аралашалармы? Аралашалар, Аллаһка шөкер, татарча. Ничә яшьтә хәзер алар? Берсе 14 яшьтә, берсе 11 яшьтә. Үсеп беткәннәр инде. Мөнәсәбәтләр, бу гел биштәгә укып торалар, Аллаһка шөкер. Мәчеткә йөриләр инде. Мәскәүдә Коръән кыйлар, дога кыла беләләр, Аллаһка шөкер. Ансы да зур әйбер. Илизар хәзрәт, менә сез зур тагын бер 4 мәчет бар дидегез, Сызранда яңадан 5нче мәчет төзелеп ята. Нинди хәлдә мәчетнең төзелеше? Менә мәчетнең төзелеше безнең менә монда без фотографияда китердем, Аллаһка шөкер. Менә төбәшен ябып килде, манаралары салына, төбәгә килеп җиттек инде. Менә быел ел башында менә шушындый хәлдә булса, ел башында безгә быел инде Татарстан бик зур ярдәм итте. Алла рәхмәт яусын. Менә шу эшләребез уңайланып китте. Бу нигә дип сорау туганда, 5нче мәчет ник кирәк? 5нче диләрдә, 5нче. Чөнки мәчет дигәчтә бездә Сызранда дәресен әйткән мәчетнең сәҗдә урыны, ну бөтен яктан мәчет канунына туры килгән биналар юк иде. Куллаштырган. Менә мин Сызранга килгәндә 2000 елда бер дидә вагонда укыйлар иде, бер дидә кичкенә өйдә. Безнең әлеге Үзәк мәчет бер тимер юлның баракын мәчеткә кулландырылган, кулайлаштырган иде. Бер мәчетне 2006 елда Азан мәчет салган идек. Тупланып, җыелып, нитеп бергә. Бу инде менә җәмигъ мәчет, күптәнге татар халкының Сызранда, мин Сызранга килгәннән шул бер хыялы менә шушыны. Шуңа күрә 4 мәчет барлыкка китсә дә, бу инде төп мәчет булачак инде алар бездә. Төп мәчет. Кайчан менә әзер булып, кайчан халыкка куллануга тапшырылачак бу мәчет? Барсы да Аллаһның Раббымызның ни белән инде кизгә 19 елның кизенә дип ниятләнеп торабыз. Ну, еллар авыр. Халыкта, гади халыкта бигрәк тә акчагыннан авыррак. Хәтта менә кәсепчеләребез, эшкуарларыбыз дип без бит инде аларның да белән хәлләре кысылрак, элегрәк
ярдәм күләменнәгрәк ярдәм итәләр иде. Бу шу халык ярдәме белән төзелә торган мәчет бит Халык инде. ярдәме белән. Һәм Татарстан Тәмле. ярдәме Менә белән. быел, мәсәлән, 7 миллионнан артык менә шул эшкә башкардык. 5 миллион Татарстаннан килсә, миллион ярымы безнең эшкуарлар җыйды. 100 мең анда бер җирле бер авыт яжмаш дигән җәмгыять бар. Һәм дә калганы менә гади халык. Менә шунсы гади халыкның менә эшкуарларның ярдәм белән гади халыкның хәердән бермән-бер туры килә. Шунсы бер гаҗәбай бар, халык та ярдәм итә. Ну шул ничек Аллаһның алдан ничек дигән Аллаһның ярдәме белән, халыкның ярдәме белән без инде алга табан уйлап торабыз да, башта Аллаһның Алла бирсә Ходай күрсә шушы Әйе. мәчетне ачарга язсын һәм шунда азан тавышы яңратырга язсын Әйе. һәм ул безнең милләттәшләребезгә хезмәт итсен дигән теләктә Әйе. калабыз. Менә мәчеттән соң менә монда мен кырыенда гына мәчет безнең әлегә эшли торган мәчет. Хәзер мен аның фото сурәтен күрсәтәм сезгә. Ул хәзер истән төшергән бу. Менә бу Идел мәчетнең сенә Идел кырыенда бик матур урында. Менә кырыенда менә бу мәчет. Моның менә шул салып бетереп, буны безнең фикеребез шундый. Анда мәдрәсә генә түгел. Анда безнең милли оешмалар оештыра торган, анда бөтен кичәләр үткәзә торган шундый бер үзәк ясыйсыбыз килә. Бу әле эшләп торган мәчет урында Әйе, шундый бер үзәк ясыйсыбыз милли килә. үзәк ясап, Милли үзәктә дини Дини милли үзәктә. үзәк бергәләштерә торган. әйе. Шун безнең татарлар шунда җыелып динне дә өйрәнсен, миллинин дә гармонда уйнасын, биясен дә яшьләр дә җыелсын. Әйе. Бөтен шундый теге Үзебезнең үзәк буларга тиеш. үзебезнең үзәк булырга тиеш дип. Амин, шулай булсын. Мгм. Илгизәр хәзрәт, менә безне карап торучы милләттәшләребезгә әйтергә теләгән теләкләрегез нинди булар? Хөрмәтле туганнарым, без инде татарлар бик тарихлы халык. Менә хәзерге вакытта иң зур борчылган мәсьәлә, туганнарым, динебез Аллага шөкер үсә бара. Мәчетләр салына бара, халкыбыз тартыла бара, мәдрәсәләр эшләп килә, уңай яклары бик күп. Әмма ләкин бер нәрсә бар. Динебезне Раббым үзе саклый. Динебезне үзе саклый. Әмма ләкин телебезне саклау бездә бурыч бит, туганнар. Безнең ана теле ул. Динне үзем саклыйм дип Аллаһ вәгъдә кылган булса, телне безгә тапшырды. Ул безгә Раббымыз тарафыннан бер зур әманәт. Саклыйк. Гаиләләребездә татарча сөйләшик. Мәчетләребездә татарча, үзебезнең йолаларыбызны, үзенең гырыф-гадәтләребезне онытмыйк, туганнар. Төрле башка чит илләрдән килгән ниләргә артыннан йөреп түгел, үзебезнең бит шул хәтле галимнәребезнең китаплары бар, үзебезнең яхшы юлыбыз бар. Бөтен дөньяга үрнәк булырлык татарның үзебезнең татар исламы бар, туганнар. Шушыңа кайтырга тырышыйк. Шуңа тартылык, туганнарым. Рәхмәт, Илгизәр хәзрәт, рәхмәт бик зур. Әйе. Амин, шулай булсын, Амин. теләкләрегез кабул булсын. Бүген безнең очрашу урны Казан тапшыруының кунагы Сызран шәһәренең баш имамы Илгизәр хәзрәт Сәгъдиев булды. Ә мин Гөлнар Шәйхи бүгенгә сезнең белән саубуллашам.